Киет казлар тавыш бирә, китәләр микән әллә? Алар шулай саубуллашып үтәләр микән әллә? Киет казлар тезелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Киет казлар тезелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Киет казлар кыйгак-кыйгак бер-берсенә эндәшә. Ара-ерак, бик ерак дип йолдызлар җемелдәшә. Киет казлар тезелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Башычында күренмиләр, киттеләр микән әллә? Алар шулай саубуллашып үттеләр микән әллә? Киет казлар тезелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Киет казлар тезелешкә узак барырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән? Әткәй-әнкәй туган җирен искә алырлар микән?